А у нас машина пердеть умеет, прикиньте. Қазір біздің тез сұраулар была. Кеттік. Кофе яки шай? Шей, Турға яки ябалақ? ябалак, Итлер яки мәшілер? мәшілер, Нәрседен башқа яши алмайсың? ижат, Жай яки қыш? жей. Тұзлы яки баллы? Икісі бірге. Нинди жырға қушылып жырлар едің? Уфтанма. Уфтаныма. Шәһәр яки ауыл? Шәһәр. Ауыр күннән соң ничек ял итәргә яратасың? Рәхәтләнеп йоклыйм вот от души итеп. От души рәхәтләнеп. Очень стыдно за этот рилс. Татар телен яхшы беләсеңме? Ну, яхшы дип уйлыйм. Әйдә, тикшереп карыйк әле. Взятка. Принимается. Очень большой. Искан. Атаң башы кадәр. А, мне переводить надо? Да. А, Здоровая конкуренция. туганнарын эшкә ала. Инсайдерская информация. Әбейт. Гайе, күрше хатын сөйләде. Нет необходимости. Безгә кирәкми ул. Пычагыма кирәк иде. Да вы уже надоели. Инвестиции. Хәер. Кирәкмәгәнгә акча туздырып йөри. Галина Николаевна. Галина Николай кызы. Әйе, укытучы апа. В этой ситуации мы просто мы уже здесь наши полномочия все окончено. Вести дискуссию. Ләштиц отырга. Ләшти сатырга дөрес, молодец. Я попал? Да, ты попал. Синең тормышыңның девизы. Хаялларга ышан. Безнең тыңлаучыларга син нинди киңәш бирер идең? Главное, ышаныгыз в свои идеи. Если просто по жизни, то ок белән караны айыра белегез һәм яхшы кеше булырга тырышыгыз. Добрым, хорошим человеком будьте. Искан, зур рәхмәт сиңа шушы интервью өчен. Үзеңә рәхмәт, брат, то, что взял у меня интервью, а то у меня редко берут интервью. Спасибо большое, я очень рад, то, что познакомился с тобой, познакомился с машиной твоей, которая Тесла, прикиньте, пукать умеет, вообще, мин шок каттым. Все, давай, синең сүзең, мин киттем, пока. Зур рәхмәт. Дуслар, шуның белән шул безнең әңгәмә ахырына да килеп җитте. Сезгә бары тик исәнлек, саулык теләп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр Я петличку забыл отдать, токтали. Мә, балакай. Ай. Все, пока. Лайклар куегыз, язылыгыз, кушылыгыз. Зур рәхмәт. Исән сау. Я очень люблю людей в неловкие положения ставить.